Якутияда туған, Этей ауылында уйнап үскен, хәзерге көндә Дүртөйле шәһәрендә яшәүче, безнең өчен кадерле булган кызым, сеңлебез, апабыз Нигъматуллина Гөлүсә Фарси кызы шушы көннәрдә 60 яшен, юбилейын билгели, дип башланып китә чираттагы хат юллары. Кадерлебез 1959 елда Василә һәм Фарси Габдулхаковларның Ишле гаиләсендә 3нче бала булып дөньяга аваз сала. Зәп зәңгәр күзле, бик тә чибәр, акыллы кыз булып үсә. 8нче сыйныфны тамамлагач, Стәрлетамак шәһәренә юллана ул. Анда штукатур, маляр һөнәрен үзләштерә һәм хезмәт юлын башлый. Авылга кайтып йөргәндә, күрше Буралы авылы егете Альберт белән танышып, 1978 елда кавышалар һәм Себер якларына юлланалар. 4-5 ел эшләгәч, Дүртөйле шәһәренә кайтып төпләнәләр. Кадерле кешебез Себер якларында кассир булып эшли. Дүртөйлегә кайткач, гомум туклану җәмгыятендә пешекче, автостроймонтаж җәмгыятендә комендант. Соңгы елларын Дүртөйле район дәваханәсендә кеше персонал булып хезмәтен салып, хаклы юлга чыкты. Кайда гына эшләмәсен, эшен яратып, җиренә җиткереп башкарды. Үзен дә эшләгән җирендә бик яраттылар. Аның исеменә биргән мактау хатлары моның дәлилләре. Әлеге көндә дә дуслары, бергә эшләгән хезмәттәшләре, кода-кодагыйлары, туганнары белән бик тату аралашып яши. Безнең апабыз аш-суга да бик оста. Кайчан барып кермә, өстәлләре сый-нигъмәттән сыгылып тора. Аның кышка әзерләнгән салат дисеңме, гөмбә дисеңме, төрле кайнатма, компот, подвал полкаларында тулып тора. Бер кыз, 2 оныклары бар. Аларны да тәрбияләүдә аларның ярдәмнәре бик зур. Ашык йөзле, ярдәмчел апабызга алдагы көннәрдә дә тазалык, җизнәбез белән тигез булып, пар булып, кызы, оныкларының бәхет шатлыкларына төрнеп, тынычлыкта, муллыкта яшәүләрен телибез. Апа, апа, син бит безнең иң кадерле апабыз. Һич арттырмый әйтик әле, без сине яратабыз. Синең юбилейңа бездән бәйләм теләкләр. 70, 80, 90да да бергә типсен йөрәкләр. Гомер юлың пар канатлы үтсен. Өстәлләрдә сыйлар мулдан булсын. Тормыштагы кылган изгелегең үзеңә зур бәхет булып кайтсын. Бездән теләк һәр чагы якты сиңа. Шатлык кына апа гел изге. Туганнарың, дусларың белән гөр килешеп. Сау-саламәт яшә гомреңне. Бәхеттә дә, кайгыда да кеше туганына килеп сыена. Исәнлектән айырмасын Ходай. Бергә яшик гомер буена. Сине изелеп яратучы һәм хөрмәт итүче әниң Василә, абыең Фирдәвис, җиңгәң Алия, сеңлеләрең Альмира, Айдария, Альфира һәм аларның гаиләләре. Хөрмәтле Гөлүсә Фарси кызы, матур гомер бирәмегез мөбарәк булсын. Якты ал таңнар, көтелмәгән бәхет шатлыклар барыр юлыгызны бизәсен. Һәм якын кешеләрегезнең сезгә булган хөрмәте, мәхәббәте, изге саф хисләре, теләкләре гомер буе узата килсен. Җыр бүләгебез сезгә юл ала. Сүзләр күбәйде, апама барам әле, бу дөнья мәшәкатеннән башымнан ашкан мәлле. Йөгереп каршы аласың, сорашып хәлләремне, әйтеп бетерерлек түгел апа-ерләреңне. Йөгереп каршы аласың, сорашып хәлләремне, бетерерлек түгел апа-ерләреңне.
башларым, апамның куллары алатым, бигрәк тәмле ашларым. Йөгереп каршы аласың, сорашып хәлләремне, әйтеп бетерерлек түгел апа ярдан әреңне. Йөгереп каршы аласың, сорашып хәлләремне, әйтеп бетерерлек түгел апа ярдан әреңне. Бәхетләр телимен, картайма апа бердән, яшьлек сине һич җибәрми, матур бу шулай гелдән. Йөгереп каршы аласың, сорашып хәлләремне, әйтеп бетерерлек түгел апа ярдәмнәреңне. Йөгереп каршы аласың, сорашып хәлләремне, әйтеп бетерерлек түгел апа ярдәмнәреңне. Йөгереп каршы аласың, сорашып хәлләремне, әйтеп бетерерлек түгел апа ярдәмнәреңне. Йөгереп каршы аласың, сорашып хәлләремне, әйтеп бетерерлек түгел апа ярдәмнәреңне. Әйтеп бетерерлек түгел апа ярдәмнәреңне. Әйтеп бетерерлек түгел апа ярдәмнәреңне.